Менә хәзер җәмәгать 87 яшьлек әби белән тау шуып карайбыз. Килеп чыгармы, юкмы, әйме? Менеп булырмы, юкмы? Әйдә менеп карайык әле. Яшь чакларны искә төшереп, бер таудан шуып төшәсе килә ди Хифә әби. Әйдә әле, хәзер. Менеп җиттек бит, ә? Тырыша торгач. Ничек? Шуып карайбызмы? Бисмилланы әйтеп, тәпәшеңне тот. О! Ничек? Шәпме? Булды бит, ә, тәки. Тәки шулык. Әзрәк, конечно, карлырак, ераккарак китәргә тиеш әби. Но самый главный шуып төште. Молодец, 87 яшьтә. Әле болай шугач. Ничек, рәхәт булдымы? Әзрәк яшь чакларын искә төшердеңме? Тор әйдә. Ничә ел тау шуганың юк микән? Тау шуган булмагандыр минем, белмәем тау шуганым. Бәләкәй чагында шугансыңдыр инде? Бәләкәй чагында мужик булгандыр, белмәем бер дә. Истә түгел. Каян чыгаем? Хәзер чыгабыз кире. Булды бу.